Всегда очень тепло и радушно встречают башкирских артистов. С особым чувством и волнением творческие коллективы из Башкортостана принимают наши соотечественники. Несмотря на то, что они живут вдали от родной республики, московские башкиры хранят верность национальной культуре, искусству, обычаям и традициям. Самое главное, ради чего мы сюда пришли, это прежде всего наш башкирский спектакль. Мы скучаем здесь по родине, поэтому... Конечно, спектакль этот, вот сейчас половина спектакля уже прошла. Такой достаточно необычный спектакль, там кот ходит по сцене и так далее, но все равно пока понравилось. Башкирский театр, мне кажется, отличается музыкальностью, то есть наши артисты все хорошо поют, двигаются там и так далее. Московского зрителя трудно поразить, чем-то удивить, но вот когда приезжают региональные театры, которых московский зритель не привык видеть, действительно, они носят каждый свою изюминку. И интересно смотреть, потому что много лет живя в Москве, мы уже почти все репертуары театров знаем, знаем всех артистов, узнаем их на улице. И когда приезжают новые артисты, мы смотрим не артистов, а сам спектакль. И стараемся понять, что доносит до нас зрителей сам режиссер и те актеры, которые играют в этом спектакле. Бұл юлала Рәсәйдің баш қаласы сәхнәһендә Салават драма театрының спектакле аншлаг менән барды. Тамашасылар залында илебезнең билдәле театр белгечләре, тәнкыйтьчеләр, культура, литературная газета һәм башка мәдәни басмалардан журналистлар, сәнгать институттары студентлары ла булды. Бөтәһе лә Кавардак Форева фантасмагорияһын зур кызыксыну менән караны. Был билдәле пьесаны баш кала сәхнәләрендә еш осратырга мөмкин. Шуңа күрә яңа тамашанан Мәскәүдә әллә ни көтмәгән тоелды. Тәүге минуттарда Мәскәү тамашасыһы Салаваттар куйган әсәрде шикләнебрәк кабул итһә, спектакль барышында Батив Мәскәүдә сыгыш яһамаһын, тамашасылар арасында һәр сак милләттәшләребезне күрергә мөмкин. Баш калала сәфәрдә без яңынан шуга инандык. Республикабыздан ситтә яшәгән кан кардәшләребез безнең белән аралашуга нык мохтаҗ. Туган яктан килгән һәрбер иҗади труппаны, артистны, йырсыны һагынып көтеп каршы алалар. Башкорт сәнгатенә, милли йыр-моңдарыбызга, театрыбызга тугры калган милләттәшләребез кайда гына яшәмәһен рухи нигезебезне, милли асылыбызны хакларга тырыша. Спектакльдә карагас, Башкортстанда булып килгән кебек тоела. Монда һәрбер Башкортстандан килгән безнең концертка һәм театрга булай үдебез оештырган мероприятиеларга ла һәр вакыт бараһын да сакырабыз. Теләгән кем безнең туган телдә ишеткеһе килә, безнең халык йырдарын, курай моңын һәр вакытта ихлас күңел белән, асык күңел белән килә инде. Килеп катнашып, күңелен асып, яшь сәгънәткә төшереп, яшьләргә булай итеп танышып, осрашып йөрергә бик тә һәйбәт. Салават театры килүен ишеткәч бик нык куандым, шатландым. Хәтта драм театрның гастрольләре булганда ла без катнаштык, алар өчен горурланып, улар белән бергә булдык инде. Бына миндә шул инде мин Салават театрын әле авылда сакта 5 ел элек бергә килгәннәр мен Киргәд районының Яхшымәт авылына. Шунда бик шатланып карагайным. Һәм бына яңадан карага туры килде. Яхшы инде. Бит инде студентлар ниндәйдер иҗади тормышта кайнайһыгыз. Үдегездә генә түгел, үдегездән уку йортында гына түгел, кайдалар спектакльләрдә карайһыгыз. Бuna безнең башкорт театрлары улардан калышмаймы? Нисек уйлайсыз? Безнең театрлар бик югары кимәлдә. Мин улар өчен бик шатланып утырам. Башкортларда нисек әйтеп әйтәм икән, үзләренә генә хас, үзләренә генә бөтен милләтен уйный алмый, әмма именно башкортлар гына уйный торган бер хас бар. Шуны карап утырганда бары беренче киләләр, беленә. Мәскәү Рәсәй театр мәдәнияте үзәге. Бunda зур иҗади проектлар ярала, тормышка ашырыла. Сәхнә